Кайтадан яңа ел белән котлыйбыз. Яңа ел бәхетле ел булсын. Гаиләләребез имин булсын, тормышларыбыз мул булсын. Бәйрәм кеше белән хөрмәтле кунаклар. Саваллар, хәерле кич, хөрмәтле савабызның кунаклары, кайткан кунаклар, егетләр, кызлар, абыйлар, апалар. Хәерле кич, хөрмәтле хезмәттәшләрем. Рөхсәт итегез барыгызны да Сабагаз идарәсе исеменнән, Профсоюз оешмасы исеменнән, чын күңелдән яңа 2026 ел белән тәбрик итәргә. Барыгызга да гаилә тынычлыгы, гаилә иминлеге, балалар куанычын гына күреп, аларның сөйнечле хәбәрләрен генә ишетеп яшәргә язсын. Барыбызга да саулык, сәламәтлек телим. Һәм менә егетләр, кызлар кеше белән әзерләнгән үзебезнең күңел ачу чарасын башлап җибәрергә рөхсәт итегез. Yılgarbanda burandık durmağın. İzlemisiz kadirli savalılar, hayırlı işler. Kuş babayı bizdeyken koydan birge onlar bir yolun ayarını korsa olamız. Natırı tilekle tilek olamız. Oy malades, malades.